Сәлем достар, bu топ 5 тапшыруы мен Зилә һәм без башлыйбыз. Бүген хатын-кызларны кибет киштәсе артында да, хастаханәдә дә, руль артында да, МКС каршында да күрә алабыз. Әни бары 100 ел элек мондый хәлне күз алдына да китереп булмаган, бигрәк тә мөселман дөньясында. 20-нче гасыр башында татарлар бөтенләй Россиянең барлык мөселманнары арасында иң имансив дип саналган. Бүген мин сезне татарларның иң күренекле хатын-кызлары белән таныштырачакмын. Киттек. Фатиха Аитова, татар меценаты һәм Казанда беренче кызлар гимназиясын ачучы. Ул Европада мәгариф системасын өйрәнә һәм ярлы кызларны үз акчасына укыта. Хәзерге вакытта Казанда 12-нче гимназия нәкъ менә Фатиха Аитова исемен йөртә. Сара Садыкова, татарлар арасында беренче хатын-кыз композитор. Татар халкы өчен ул шулай ук яңа жанрлар ача: блюз, танго һәм фокстрот. Шулай ук аны Татарстанның көнкүреш лирикасына нигез салучы булып саныйлар. Мәгъүбә Сыртланова Кавказда, Польшада, Пруссиядә, Белоруссиядә сугыша. Сугышта үзен бик кыю һәм батыр тота. 928 сәгать сугышчан очыш ясый һәм 100-900 тонна бомба йөген ташлый. Зөһрә Актюрина татарлар арасында беренче татар хатын-кызы журналисты. Ире Исмаил Гаспринский белән мәгърифәтче эшчәнлеге белән яналар. Тойдан соң яшьләр Крымга күчеп китәләр. Бакчасарайда газета чыгару идеясы белән яналар. Зөһрә үзенең барлык кыйммәтле әйберләрен сатып, барлык акчасын эшкә сала. Шулай итеп, 1883 елда Гаспринский тәрҗемән газетасын чыгара башлый. Зөһрә иреннән качып текстларны төзәтә, редактура кертә. Ул язмаларны ватандашлары Идел буе татарларына аңлаешлы итәргә тырыша. 1907 елда беренче бөтен Россия мөселманнар съезды уздырыла. Анда мөселман дөньясы өчен бик кыю карарлар кабул ителә. Шулай итеп, нәтиҗәдә мөселманнарның үзәк дини нәзрәтенә Мөхлисә бабай казый итеп сайлана. Бу ислам тарихында мондый беренче очрак була. Шәригать суды судьясы булып, хатын-кыз билгеләнә. Бу исемлекне әле бик озак дәвам итәргә мөмкин. Мәсәлән, Актюрина нәсле хатын-кызларын, Сахибҗамал Гыйззәтуллина Волжская һәм тагын бик күп бөек татар хатын-кызларын кертергә мөмкин. Дуслар, сез нинди бөек татар хатын-кызларын беләсез? Комментарийларга языгыз. Бүгенгә мин сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.